лирических татарских народных песнях Лирик татар халык җырлары, кошлар, чәчәкләр, язгы вакыт чорындагы чәчәк аткан алмагач, сандугачлар сайравы, аккошлар һәм башка образ белән бәйле матур вакыйгаларга бай. пение птиц, соловья. Это образ Без бүген сезнең белән Ай былбылым дигән халык арасында киң таралган җыр белән танышырбыз. знакомимся. Бу җырның тарихы турында сөйләшик. Ай былбылым. Кайбер тикшеренүчеләр бу җырны бөтенләй татар җыры түгел дип әйтәләр. Чөнки бу җырда, әйтик, Азәрбайҗан халык җырына хас бормалар ишетелә. Потому что в этой песне Гомумән, төрки халыкларның җырларына хас булган бәйләнешләр бар. Азербайджан. Әмма ул безнең өчен чын татар халык җыры. И поэтому Ансамбль гастрольләр белән Азәрбайҗан, Иран, Гыйрак, хәтта Япония илләрендә булганда, анда яшәүчеләр бу җырны үзләренеке дип кабул итәләр иде. Минемчә, иң беренче чиратта бу җыр мәхәббәт турында. Бу җырда башкаручы үзенең мәхәббәтен аңлата. Ай былбылым, вай былбылым, кунып сайрый талларга. Ах, соловушка мой соловушка, поет, заливается, сидя на веточке. В татарском языке Татар телендә былбыл һәм сандугач дигән сүзләр бар. былбыл говорят Былбылны шул ук сандугач дип әйтәләр. птица, соловей, да? Но Миңа калса, монда бер ачыклык кертергә кирәк. ай былбылым, Бу җырда ай былбылым дип кызга мөрәҗәгать ителә. как бы обратить. Чөнки былбыл хатын-кыз, Это как бы ә сандугач ир-ат образы. это мужской образ, потому что Сандугач җырлый, ә хатын-кызлар, былбыллар җырламыйлар. Алар ояда бала чыкканын көтеп утыралар. гнездо, а поет всегда. Ир-ат сандугач бу ояга башка сандугачлар очып кермәсен өчен язгы, җәйге җылы кичләрдә сайрый-сайрый үз ярының оясын саклый. Своей избранницы. Соловей Сандугачның моңлы тавышын язгы җылы кичләрдә ишетеп була. это песня Бу җыр халык арасында бик популяр булган һәм бу җыр һәрвакыт яратып башкарылган. исполнять в быстром темпе, Аны төрле темпта башкарып була. в эстрадном темпе. Җыр шулкадәр популяр, Она, минемчә, аны теләсә кайсы стильдә җырларга мөмкин. но она всегда. Ләкин ул һәрвакыт татар җыры булып кала. И самый последний. Без бу җырны телевизор экраннарында Зөләйха күзләрен ача нәфис фильмында Динә Гарипова башкаруында да ишеттек. Исполнение Дины Гариповой. В репертуаре Ансамбль репертуарында әлеге җыр нык урын алып тора. Ул ансамбльнең визит карточкасы булып тора. Бер генә гастрольдә әлеге җырдан башка узмый. именно с этой песни. Ай былбылым, соловушка. Самая популярная песня. Ай былбылым, татар халкы арасында киң таралган җыр. Конечно же, в Әлеге җырда сандугач образында мәхәббәт образы чагылдырыла. мы с вами Бүген без сезнең белән әлеге җырның сүзләрен, көен өйрәнербез һәм әлеге җыр хор белән ничек яңгыраганын ишетербез. звучит в хоровой обработке. Җырның татар телендәге сүзләрен тыңлыйк. Такие. Данилә, рәхим итегез. Ай былбылым, вай былбылым, Агыйделнең камышы, таң алдыннан шут-шут килә сандугачлар тавышы. Ай былбылым, вай былбылым, Агыйделдә таң ата, таңнар ата, өзелә үзәк, җырлата да, елата. Ай былбылым, вай былбылым, кунып сайрый талларга, синең хакта серләремне сөйлим сандугачларга. Әлеге җырның русча тәрҗемәсен тыңлыйк. Ой, соловей, мой соловей, камыши в реке белой. На рассвете за рекою слышится пение соловья. Ой, соловей, мой соловей, на реке белой разгорается восход. На заре душа тоскует, сердце ноет и поет. Ой, мой соловей, поет на иве. Про тебя тайны свои
расскажу соловью. Еще раз прослушай. Тагын бер тапкыр сезнең белән җырның беренче куплетын тыңлыйк. Шигырьдәге сүзне әйтү белән җырлап әйтелгән аваз арасында аерма бар. Будет небольшая разница, отличие Без җыр сулышы ярдәмендә музыкаль фраза булдырабыз. слова в разговорной манере, а мы их распеваем. Мы создаем ощущение музыкальной фразы. И для этого нам нужно певческое дыхание. Давайте Әйдәгез, сезнең белән җыр сулышын алырга өйрәник. певческое Җыр сулышы салмак сулышны кире чыгару белән башлана. Надо выдохнуть. Сулышны чыгарырга, елмаерга һәм бөтен гәүдәгә сулыш тутырырга кирәк. Низом дыханием. Әйдәгез, бергәләп сезнең белән сулышны чыгарыйк, Улыбнись. елмаыйк И возьми һәм сулыш алып бар гәүдәгә елмаю тартыйк. выдохнули. Сулышны чыгарыйк. Научиться это Хәзер безгә сезнең белән җырлаган вакытта алган сулышны тотып торырга өйрәнергә кирәк. певческое. Бу җырлаганда сулыш алу алымнарының төп нигезе булып тора. Мы должны Шигырь укыганда кабырганың өске өлешеннән тыныч кына сулышны алырга, части ребер спокойно елмаерга улыбнуться һәм бар фразаны бер юлга җиткерергә кирәк. первую строфу. Пожалуйста. Без хәзер сезнең белән җырның беренче куплетын шигырь уку алымында һәм җыр җырлау алымында тыңлыйк. Слушаем в манере певца. Ай былбылым, вай былбылым, Агыйделнең камышы. Таң алдыннан чут-чут килә сандугачлар тавышы. А сейчас послушаем Ә хәзер без сезнең белән җырчының авазларны сузу ярдәмендә барлык бушлыкны сулыш белән тутырып, җырлау алымында шигырь укыганын тыңлыйк. гласные звуки. Ай балым, вай балым, Агыйделнең камышы. Таң алдыннан шут-шут килә сандугачлар тавышы. Вы услышали? Сез сулыш алуның сөйләгәндә һәм җырлаганда төрле булганын ишеттегез. А сейчас уже Ә хәзер без сезнең белән баянчыбыз Марсель Вахитов башкаруында җырның көйен тыңлыйк. Марселя Вахитова. Татарские песни в основном Татар җырлары гадәттә пентатоника ладында төзелә. Әмма бу җыр үзенчәлекле. Ул минор ладында төзелгән. все ступени Монда барлык ладның 7 баскычы да бар. она отличается. Ул башка җырлардан аерылып тора. Она все равно. Әмма киң ладта язылган булса да, ул барыбер татар халык җыры булып санала. Сейчас мы с вами вместе Хәзер без сезнең белән тагын бер тапкыр җырны өйрәнербез. будут помогать. Миңа ансамбльнең җырчылары ярдәм итәр. Вначале мы послушаем Инде сезнең сизгәнегезчә, җырның икешәр юлы кабатлана. настроение. Башта безнең солистка җырлар, ә без аның артыннан кабатларбыз. А мы все в унисон будем вторить ей. Пожалуйста. Рәхим итегез, бергәләп. Ай балым, вай балым, Агыйделнең камышы. Ай балым, вай балым, Агыйделнең камышы. Таң алдыннан шут-шут килә сандугачлар тавышы. Таң алдыннан шут-шут килә сандугачлар тавышы. Послушаем с вами Җырның икенче куплетын шигырь уку алымында һәм җыр җырлау алымында тыңлыйк. певица. Ай былбылым, вай былбылым, Агыйделдә таң ата.
таңнар ата, үзелә үзәк, җырлата да, елата. Ай балам, ақ иделінің қамышы, таң алдынан шут-шут килә сандуғачлар тавышы. А сейчас Ә хәзер солистка башлап җырлар, ә без кабатларбыз. будем вторить. Вместе сейчас Бергәләп сезнең белән башта сулышны чыгарыйк, улыбнуться, елмаек взять вдох, һәм сулыш алып, шул сулышта бөтен фразаны на җырлыйк. этом воздухе улыбки, спеть эту мелодию. Сулышны чыгарабыз. Выдохнули вместе. Ай балам, ақ иделдә таң ата. Ай балам, ақ иделдә таң ата. Таңнар ата, үзелә үзәк, җырлата да елата. Таңнар ата, үзелә үзәк, җырлата да елата. Сейчас мы с вами Хәзер без сезнең белән әлеге җырның Рәшит Гобайдуллинның 4 хатын-кыз тавышы өчен эшкәрткән хор вариантын тыңлыйк. 4 женских голоса. Ай балам, ақ иделнең камышы. Ай балам, ақ иделнең камышы. Таң алдынан шут-шут килә сандуғачлар тавышы. Таң алдынан шут-шут килә сандуғачлар тавышы. Ай балам, ақ иделдә таң ата. Ай балам, ақ иделдә таң ата. Таңнар ата, үзелә үзәк, җырлата да елата. Ай балам, ай синең ата серләремде, синең ата Şuşu kile sanduğaçlar тавышы. Doğalıdıktan şuşu kile sandуғаçlar тавышы. Впервые Әлеге җырны Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле репертуарына беренче тапкыр Татарстанның халык артисты, хормейстер Венера Гәрәева кертте.